Сәлем, син тән әгъзалары белән таныштыр. Шулай бит, әллә юкмы? Әйдә, бергәләп кабатлыйк. Бу нәрсә? Баш. Дөрес, бу баш. Кара әле, башның алгы өлешендә безнең битебез урнашкан. Биттә нәрсәләр бар? Уйлап кара әле. Күзләр. Нәкъ шулай. Бу күзләр. Күзләр өстендә нәрсәләр урнашкан? Кашлар. Дөрес, бу кашлар. Тагын нәрсәләр күрәсең? Керфекләр. Афәрин, дөрес, бу керфекләр. Монысын әйтеп кара. Бу нәрсә? Маңгай. Әлбәттә, бу маңгай. Бу нәрсә? Борын. Дөрес, бу борын. Тагын нәрсәләр күрәсең? Авыз. Афәрин, бу авыз. Бу нәрсә? Тел. Нәкъ шулай. Бу тел. Авызда тагын нәрсәләр бар? Тешләр. Дөрес, булар тешләр. Бу нәрсә? Ирен. Афәрин, бу ирен. Бусы ничек атала? Ияк. Дөрес, бу ияк. Без тагын нәрсәне әйтмичә калдык? Колаклар. Әйе, бу колаклар. Башның арткы өлешендә нәрсә урнашкан? Чәчләр. Дөрес, искиткеч, бу чәчләр. Баш. Күзләр. Кашлар. Керфекләр. Маңгай. Борын. Авыз. Тел. Тешләр. Ирен. Ияк. Колаклар. Чәчләр. Афәрин, дөрес, син барысын да дөрес әйттең.